утра попытался обзвонить тех, кто был. У трех человек не отвечают телефону. Uyuşma xizmetkarları tabiqatta yol etken toralışkanda ikiga ayrılganlar türlü yollardan qaytıp keteler. İkinci günde üç kişinin ilerinde bulmağı aşıqlanan. Qazanın imenlik ormanında ilin türlü tübəklərindən jiyılgan volontörler. Şuşındı rivayet boyunca yoğulgan kişilerini izledi. Kullarındağı kartı hem kompas olarının tüp iş kuralı. У нас с вами итоговая точка через 800 метров. Татарстан, Дагыстан, Удмуртия, Чечен Республикасы, Пермь крайы, Волгоград өлкәсе, илнең төрле төбәкләреннән 80ләп волонтер җыелган. Моңа кадәр лекцияләрдә туплаган белемнәрен хәзер гамәлдә сыныйлар. Алсу Галимова кешеләрне эзләүдә 7 еллык тәҗрибәм бар ди. Кешеләргә ярдәм итәсе килә. Ела бу года бер малай запискалар язып, менә шуны тоже төрле бәйләдегендә күп вакытларда балаларны тапканыбыз бар, исән сау. Әйленәрне кайтарып, рәхмәтләрен укып, әби бабайларына вовремя тапканыбыз бар. Урмандагы һәр бер куак һәм агач тирәсен карыйлар, бу зур игътибар таләп итә торган эш. Кешедән төшеп калган гади генә әйберләр дә аның изенә чыгарга ярдәм итә ала. Чит төбәкләрдән килгән волонтерлар Татарстанда өйрәнү үтү зур тәҗрибә ди. У нас скалистая местность. Безнең якта таулы, калкулыклы җирләр күп, шуңа күрә кешеләрне эзләгәндә альпинистларның махсус җайланмалары кирәк. Ә Татарстанда нигездә урманлы урыннар икән. Шуңа күрә эшләү ысулларыбыз бераз аерыла. Бу обстоятельство. Менә булай тавыш биреп эзләгәндә нигездә олы кешеләр генә җавап кайтара. Балалар киресенчә куркып калырга һәм тагын да ераккарак качарга мөмкиннәр ди тәҗрибәле эзләүчеләр. Шуңа күрә сабыйларны эзләү иң катлаулысы. Шул ук вакытта өлкәннәр ешрак югала. Мужчина у нас потерялся. Өлкән яшьтәге психик тайпылышы булган иратны эзләгәнебез аеруча истә калды. Якын тирәдәге елга, күлләр, урманнар калмады, бөтен җирне карап чыктык, тик аны үз авылында таптык. Иң рәхәте эшебезнең нәтиҗәсен күрү. Все хорошо было. Югалган кешеләрне эзләү өчен барлык төр чаралар да кулланыла. Аларны махсус өйрәтелгән этләр белән дә, квадрокоптер һәм хәтта квадроциклар белән дә эзлиләр. 2 сәгать дәвамында урманның һәр почмагын айкаганнан соң шартлыча югалган дип саналган 3 кешене дә таптылар. Өйрәнүләр уңышлы тәмамлана. Мы обучаем наших волонтеров. Без волонтерларны таныш булмаган урыннарда җиңел һәм дөрес юл табарга компас карталар белән эшләргә өйрәтәбез. Аларның һәрберсе беренче ярдәм дә күрсәтә белергә тиеш. Максатыбыз иң мөһим күнекмәләрне өйрәтү. Югалган балаларны эзләү һәм коткару ил күләм үзәгендә волонтерларны 2018 елдан бирле укыталар. Алар ел саен илнең бер төбәгенә җыелып, күнекмәләрен ныгыта, тәҗрибә уртаклаша. Интеллект Сәйнов, Алмазы Эдинов, Яңа Гасыр каналы.